прилете пассажира с признаками острой кишечной инфекции с подозрением на холеру. Самолет летит из Беларуси. На борту находятся пассажиры-переселенцы с Украины. Аэропортка килүчеләр мондый күренештән шикләнеп тә куйгандыр. Бәхеткә бу өйрәнүләр генә алдан әзерләнгән сценарий буенча Украинадан күченергә мәҗбүр булучылар арасында бер пассажирда ишәк ялкынсынуы булу ачыкланган. Холера дип шикләнелә. Очкычта барлыгы 61 пассажир һәм 8 экипаж вәкиле. Аларның берсен дә тикшермичә салоннан чыгармыйлар. Күргәнебезчә, хәзерге вакытта аэропортта барлык хезмәтләр дә җәлеп ителгән. Монда ашыгыч ярдәм, ЮХИДИ хезмәте, барлык коткаручылар, хәтта хәрби сик сакчыларына кадәр биргә килгән. Чөнки пассажирлар чит илдән килгән. Шуңа күрә һәрберсе җентекләп тикшерелгәннән соң гына чыгарга мөмкин булачак. Иң беренче самолетка аэропорттагы табиблар кирип авыруның хәлен ачыклый һәм аны ашыгыч ярдәм машинасы белән республиканың йогышлы авырулар хастаханәсенә озаталар. Башка пассажирларны тепловизор ярдәмендә тикшерәләр. Ачкыч тулысынча дезинфекцияләнә. Все контактные были переписаны. И после проведения дезинфекционных... Авыру белән элемтәдә булган барлык пассажирлар язып алынды. Монда тикшерү узганнан соң алар Казанның ветераннар госпиталенә җибәрелде. Анда изолятор оештырылган. 5 көн дәвамында медицина күзәтүендә шунда булачаклар. Будет установлено наблюдение. Әлеге өйрәнүләр юкка гына оештырылмаган. Соңгы вакытта Африка илләрендә, Һиндстан, Бангладешта холера тарала. Ул ишәктәге йогышлы авыру. Аны вакытында дәваламаганда организмда сыекча күләме кими һәм кеше гомеренә куркыныч яный башлый. Йогышлы чирнең Татарстанга керү очрагы теркәлмәгән. Холердан саклану өчен кулларны еш юып йөргә, җиләк-җимешләрен дә яхшылап юып ашарга кирәк. Завозы, они возможны, и данная тема, она в принципе актуальна у нас была всегда. Мы каждый год эти учения проводим. Әлбәттә, йогышлы авыру теләсә кайчан читтән керергә мөмкин. Без бу өйрәнүләрне ел саен уздырабыз. Инфекцияләр генә алышынып тора. Соңгы елларда коронавирус белән бәйле рәвештә без аны бераз онытып тордык. Тик шулай да кешеләрнең исләренә төшереп торырга, саклану чаралары хакында искәртергә кирәк. Хәзер Европада маймыл чәчәк авыру, ягъни обезьяна оспа чире күзәтелә. Аның таралу куркынычы бармы? Бу сорауга да ачыклык кертеләр. На сегодня риски завоза, они, конечно, минимальны, потому что у нас на сегодня авиасообщение... Таралу куркынычы бик аз, чөнки хәзер әлеге йогышлы авырулар теркәлгән илләргә самолетлар очмый. Маймыл чәчәк авыруы ул ковид һәм холера кебек тиз иярә торган чир түгел. Кеше белән бик тыгыз элемтәдә булганда гына йоктырырга була. Аның билгесе тәндә куыклар барлыкка килә. Например, коронавирусная инфекция, да, или даже холера. То есть там очень-очень тесный контакт и непосредственно с больным человеком, с его выделениями, вот эти вот корочки, которые образуются, да, пустулы на коже. Безгә кишеркиләр тарата торган йогышлы авырулар ел саен күзәтелә. Белгечләр аның белән көрәшергә әзер. Бүген аэропорттагы өйрәнүләр 1 сәгать дәвам итте. Барлык хезмәткәрләр бу сынауны уңышлы узды дип бәялиләр. Гомуми нәтиҗәләр соңрак ясалачак. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы.